Самолетлар түзүдә яңа офыкларны ачу өчен Казан авиация заводы хезмәттәшлекне арттыра. Якындагы 2 елда завод алдына 7 яңа самолет җыю бурычы куелды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Аэрофлот белән Ростех килешүендә шулай язылган. Компанияләр төркеменә Казан заводы да керә. Авиация корпорациясе 2030 елга ил буенча 339 очкычны авиапассажирлар йөртүчеләргә тапшырырга йөкләмә ала. Шуларның 40-ы Ту-214 самолеты. Завод гражданнар авиациясендә үз урынын булдырырга җыена. Чит ил самолетлары урынына үзебезнекеләрне эшләп чыгару күпкә отышлырак. Надеюсь, что к 30 году мы вполне можем заместить. Тагын 5-6 елдан үзебездә ясалган самолетлар белән тулысынча тәэмин итәрбез дип өметләнәм. Заводка авиация корпорациясе директоры Юрий Сусяр килгән вакытта Ту-160 очкычлары турында фикер алышынды. Әлеге самолетларның беренче партиясын җыештыру быелга планлаштырылган иде. Шулай ук техник җиһазларны заманчалаштыруга, яңа цехлар ачуга зур игътибар бирелде. Все планы согласованы, расписаны по годам. Барлык планнар килешенгән, хәтта һәр ел өчен җитештерү күләме билгеле. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Ерак Көнчыгыш форумында заводны алга күтәрүдә яңа максатлар булуын билгеләп үтте. Елына 20-шәр Ту-214 очкычын җыю мөмкинлеге бар дип белдерде. Бу планлаштырылганнан беренче тапкырда күбрәк. Димәк, республика заводының авиация өлкәсендә офыклары киңәя. Фарис Мөхәммәтов, Илмира Җәләева, Татарстан яңалыклары.